Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 29 ноябрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, файдалы атна, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көндә хәбәр яңалыкларны интернеттан укып белеп булса да, яңа бастырылган, типографиясын әле беркетеп торган газетларны кулга алып укучылар юк түгел. Басманың популярлыгын әлбәттә аның тиражы күрсәтә. Россиядә 40 мең төрле басма исәпләнә. Ватаным Татарстан газетасы республикабызда иң күп тираж белән чыга торган масса күләм басмалар арасына керә. Замана таләпләрен истә тотып, укучылар санын саклап калу гына түгел, ничек арттырып буласың? Бу сорауны мин Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире Гөлнара Сабировага юллыйм. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Менә Америкада New York Times, Англиядә Times газетларынан көннәрен башласалар, бездә инде ул мөгаен Ватаным Татарстан булгандыр элекке заманда дип әйтәсе килә. Сез язылучылар арасында, менә бу яңа язылу сезонына мини-трактор уйнатасыз икән. Бу нәрсә белән бәйле? Минем уйламыйча бит инде шәһәр кешесенә мини-трактор кирәк түгел. Бу сезне күбрәк авыл халкы укый дигәнне аңлатмыймы? Менә һәр иртәне Ватан Татарстан газетасыннан башласыннар дигән сүзне ишетәсе килә, әлбәттә, сез беләсез, бүгенге өчен барлык андый түгел, басма матбугатның бүгенге хәле дә андый түгел, кызганыч. Әмма бүгенге иртәне һәр татар кешесе Ватан Татарстан исеме белән башласын иде дигән теләк бар. Чөнки без бөтен җирдә бар, интернетта бар, басма матбугатта бар. Мини-трактор уйнатуыбызның сәбәбе безнең бит инде бүгенге көндә 2022 елның 1нче яртыеллыгына язылу кампаниясе бара. Татарстанда һәрбер матбугат чарасы үзенең укучыларын нинди дә булса кызыксындыру чараларын уйлап таба. Менә шул нисбәттән без дә үзебезнең иганәчебез белән шундый зур бүләк әзерләдек үзебезнең укучыларыбызга, ул мини-трактор. Әлбәттә, шәһәр җирендә бүген шәһәр кешесен газета укыту бик кыен әйбер, чөнки тизлекне үзегез беләсез нинди икәнлеген шәһәр җирендә. Без яшермибез, безнең күпчелек укучыларыбыз авыл укучылары һәм ул элек-электән шулай килгән 103 еллык газета тарихында. Һәрвакыт аның нигезе авылда булган һәм без бит инде әйтәбез, милләтнең дә нигезе авылда. Шуңа күрә бу бернинди дә гаҗәп әйбер түгел. Безне бик күп үтерергә тырыштылар инде басма матбугатны. Менә мин ничә ел, 20 ел журналистикада, 20 ел буе ишетәм инде мин басма матбугат үлә дип. Әмма соңгы еллардагы подписка нәтиҗәләре киресенчә күрсәтә, халык кабары бер басма матбугат кирәк. Чөнки ул менә тотып укуга караганда, тотып уку һәм ниндидер булай иттереп кенә әйләнеп узган интернет хәбәрләрен карау арасында аерма бар. Һәм безнең дә подпискабыз үсә. Ул киләчәктә дә шулай үсәр дип ышанасы килә. Шундый зур тизлектә шапкан вакытта туктап үзең турында уйлану өчен дә кирәк ул матбугат. Шуның белән дә бәйле ул. Һәм менә без әйткән хайп журналистиканың нәрсәгә китергәнлеген сабагын күрү белән дә бәйле. Шуңа күрә халыкка кабат басма сүз кирәк, аларга телевидениеда ничә ел үтерәләр бит инде. Без телевидение һаман мәгълүмат алу чыганагы буенча беренче урында тора. Беренчедән бездә тикшерелгән информация. Тикшерелгән информация һәм халык белә. Әгәр мин менә моннан карыйм икән, ул чынлап та дөрес. Мин аны менә бу газетадан укыйм икән, ул чынлап та дөрес. Социаль челтәрдәге мәгълүмат әле ул икеле, көн саен чыга торган яңалыкның ничәсе генә дөрес булып чыга. Чыннан да газета журналлар арасында бүгенге көндә авыр мәсьәләләр тора. Чөнки инде велосипедлар да уйлап табылган, күпчәкләр дә уйлап табылган. Шуңа да менә укучыларны җәлеп итер өчен ниндидер яңа формалар уйлап табырга кирәк, ниндидер яңа идеялар кертергә кирәк. Ничек эшлисез менә буның өстендә? Менә без соңгы елларда әлбәттә интернетка зур игътибар бирдек. Без анардан бер кая да китә алмыйбыз. Әйтүчеләр күп, интернет басма матбугатның тиражын урлый дип. Минем фикеремчә, басма матбугатның тиражын интернет урламый. Безнең бүгенге көндә аннан катлаулырак проблемабыз бар, ул газетаны тарату мәсьәләсе. Чөнки күп җирләрдә почта бүлекчәләре ябыла, почта бүлекчәләре атнага 3 көн генә эшли, без атнага 4 тапкыр чыга торган газета. Кайбер җирләрдә аны 4-сен бергә җыеп китерәләр. Почта хезмәткәрләренең хезмәт хаклары, шуңа күрә безгә тарату мәсьәләсе актуальрак интернеттан куркуга караганда. Интернет ул безнең өчен аудиторияны киңәйтү чарасы. Без анда күбрәк укучыга үзебезнең сүзебезне җиткерәбез, дәүләт сүзен җиткерәбез, дәүләт сәясәтен җиткерәбез. Һәм без интернет аша яшьләргә үтеп керәбез. Бүгенге көндә Татарстан газетасы бөтен социаль челтәрләрдә бар.
Без анда да төрле укучыларның фикерләрен кабул итеп алабыз. Алар арасында төрле сораштырулар уздырабыз. Ниндидер аналитик язмаларга фикерләр туплыйбыз. Алардан комментарийлар кабул итәбез. Менә безнең соңгы еллардагы яңалыгыбыз да газетага керткән газетаның макетін үзгәртү, аның инде шрифтларын үзгәртү, форматын үзгәртү, язмаларның бирелешен үзгәртергә дә кирәк иде бүгенге көндә. Сез бит беләсез, бүген укучы ниндидер Твиттердагы 140 символлык хәбәрне кабул итәргә өйрәнгән, шуңа күнегеп бара торган тиз-тиз хәбәрләр колонкасын актарып чыгарга өйрәнгән укучыны бер полосалы газета язмасын укыту бик авыр. Шуңа күрә аны башка форматта бирү кирәк. Аны ниндидер өстәмә мәгълүматлар белән бирү кирәк, өстәмә белгечләр җәлеп итү кирәк әлеге язмаларга. Менә шуңа күрә газетаның материалларны бирү форматы да үзгәрде. Анда яңа проектлар барлыкка килде, яңа сәхифәләр барлыкка килде. Журналистлар да күбрәк мультимедияле журналистларга әйләнә башлады, чөнки алар командировкаларга баралар икән, укучылар белән очрашалар икән, кайдыр чыгалар икән. Алар инде басма матбугат өчен генә язма әзерләп кайтмый, алар видеога да төшерәләр, алар шуннан репортажлар да әзерлиләр. Һәм безнең менә мультимедияле шундый уңышлы проектыбыз бар, ул бөекләр зиннән дип атала. Ул безнең классик язучыларыбызның, артистларыбызның ниндидер шәхси сәхифәләрендәге, аларның әсәрләрендәге моңарча ачылмаган фактларны күрсәтүче шундый матур проектыбыз. Ул газетада бирелә, басма форматта, интернетта ул чыга, видео форматында, аны подкаст рәвешендә, аудио итеп тыңларга була. Кемнең нинди форманы сайлыйсы килә, менә шул рәвешле сайлый. Газета укучыдан башка инде була алмый, шулай бит. Менә бу диалогны урнаштыру, элемтәне урнаштыру ничек тора? Укучылар сезгә элемтәгә чыгалармы, хатлар язалармы? Элеккегәчә менә күп хатлар килә иде. Хатлар килә әле бүген, менә мин монда килер алдыннан гына иртәнге планерканы уздырганда да сөйләштек. Шактый хатлар җыелды, хатлар сәхифәсе әзерләп бирә кирәк. Һич тасым юк дигән матур сәхифә чыгып килә бездә. Ул инде бары тик укучылар хатларыннан гына тора. Укучы сүзе дигән сәхифәбез чыгып килә, ул укучылар хатларыннан гына тора. Аннан соң инде әйткәнемчә интернетта комментарийлар ул шулай ук укучы белән элемтә. Кызганыч, пандемия безнең эшкә дә шикләр кертте. Без инде хәзер районнарга барып зур чаралар уздыра алмыйбыз. Әмма Ватан Татарстан тарихындагы матур сәхифәләрнең берсе ул районнарга барып, алар укучыларыбызны күпләп җыеп, зур аудиториялардан индер концерт программалары белән аларны борчыган сорауларны күтәреп, ул газетаның мөхәррире Миңназым Сәфәров, хәзер сезнең коллегагыз Миңназым абый Сәфәров вакытында кертелгәндә шундый матур традиция иде, районга барып, район башлыклары белән җыелып укучыларның шундый проблемалары турында сөйләшү. Аларны борчыган әйберләргә шунда ук җавап табып, ниндидер мәсьәләләрне хәл итеп кайту. Без бүген дә әлбәттә эшлибез, районнарга чыгабыз. Әмма менә бу соңгы 2 елда ниндидер зур чаралар оештыру мөмкинлеге шикләнде. Әмма ниндидер кичкенә группалар белән менә кичә мин үзем Азнакайда йөреп кайттым. Бүген безнең коллегаларыбыз Ютазы районында йөри. Шуңа күрә без анда да бит укучы белән очрашабыз, аларның сүзләрен ишетәбез һәм соңгы арада менә әйтәләр, матбугат инде хәзер укучының проблемасын хәл итә алмый дип, укучы шаңный дип. Шул сорауны бирмәкче идем сезгә. Мин сезгә әйтер идем киресенчә, менә без хәзер сизәбез, хәзер журналистлар күп. Без идәнгән классик журналистлар түгел, курстырнаклар эчендәге журналистлар нәрсәнедер бик тиз генә күрсәтәләр дә, шуның белән бетте. Хайп эзләү дигән әйбер. Дәүләт басмасы ул инде әлбәттә укучының яклаучысы, хакимият белән ике арада карадашчы, безгә дә мөрәҗәгать итүчеләр күп. Җәй көннәре менә мәктәпләр ябылу буенча, көтүлек җирләрен алу буенча сез әйткәнчә, менә ул кешесе күп укый. Көтүлек җирләрен калдырмау, ниндидер башка проблемалар, су юк, юл юк, кемнедер кимсеткәннәр, кемнедер рәнҗеткәннәр. Менә без язган материаллар буенча районнарда шактый зур эшләр башкарылды һәм укучыларыбыздан рәхмәт сүзләрен без күп кабул итәбез. Бу иң мөһиме шулайдыр. Иң мөһиме шулай, син эшеңнең нәтиҗәсен күрәсең. Ватаным Татарстан газетасының тагын бер бик матур традициясе бар, ул да булса газетаның призына көрәш үткәрү. Дәвам итәме бу? Дәвам итә. Мин килгәч, минем өчен инде ул хатын-кыз өчен шул хәтле улпат көрәшләр яна 500 көрәшче, мин белән бер хатын-кыз барып утырасың. Башта беренче елны ничектер гаҗәбрәк кебек булса да, мин хәтта киреп киттем шул темага үзем дә. Киләсе елга февраль аенда 59-нчы тапкыр уздырылачак әлеге турнир. Көрәшчеләр
өлкәләр арасында иң мәртәбәле көрәш турнирларының берсе. Бөтен Россия күләмендә көрәшчеләр җыела торган. Әйткәнемчә 500-дән артык көрәшче. Әле без яңа гына Татарстан чемпионатын тәмамладык. Инде без хәзер Татарстан чемпионаты узды көрәш буенча. Менә инде без хәзер эшне башлыйбыз Муса Җәлил турнирына әзерлекне. Ул киләсе елга Алла теләсә Чаллыда узар дип планлаштырыла. Дәвам итәчәк. Аннан соң инде без аның әлбәттә тагын пандемия ниндидер безнең эшебезгә чикләүләр, үзгәрешләр кертмәсә, әмма без аны бик көтәбез, чөнки аннан соң безнең инде көрәшнең юбилей елына 60 еллыгына әзерлек башланачак. Ватаным Татарстан газетасының тарихында сез Гөлнар Ильясовна иң беренче хатын-кыз баш мөхәррир. 103 еллык тарихта. Сезне тәкъдим иткәндә коллективга Рима Атласовна булай дип әйткән иде, газетаны күтәрү өстендә күп эшләргә кирәк дигән иде. Менә бүгенге көндә сез үзегез нәтиҗәләрен күрәсезме һәм иң беренче булып нәрсәдән эшне башладыгыз? Газетаны күтәрү дигәндә мин аны бераз заманчалаштыру дигән сүз иттереп кабул иттем. Һәм әйткәнемчә, без ул юнәлештә шактый күп эшләр эшләдек. Кабат-кабатлап тормыйм. Менә Ватаным Татарстан газетасының авторитеты һәр вакыт югары булган. Аны ылпат шәхесләр җитәкләгән. Анда иң абруйлы, иң каләмле татар язучылар эшләгән. Фронтовиклар күп булган язучылар арасыннан. Без аларны аерым сәхифә әйтеп барлыйбыз. Бөтен ылпат ирләр, мөхәррирләр сүзләрен җиткерә белгән журналистикада үз исемнәре булган. Аларның сез барыгыз да беләсез әлеге шәхесләребезне. Без заманчалаштыру буенча күп эшләдек, бик күп яңа проектлар керттек. Бигрәк тә менә бу соңгы безнең хәзер бара торган туган телләрне үстерү һәм халыклар бердәмлеге елларында туган телләрне үстерү комиссиясе Марат Латыфулла Әхмәтов җитәкләгән комиссия белән берлектә шу бөекләр изеннән сәхифәсен башладык. Хәзер без татарча сөйләшәбез дигән бик матур сәхифәбез чыгып бара. Аны яшь галим Айдар Шәйхин алып бара, Гарри Поттер әсәрен татарчага тәрҗемә иткән укытучы ул безнең ничек иттереп бүген журналистикада, гади сөйләмдә кабатлана торган инглиш хаталарны төзәтү өчен булдырылган махсус сәхифәбез. Ул шулай ук укучылар тарафыннан яратып кабул ителде. Без әниләр һәм бәбиләр өчен дип атыйбыз инде аны. Газета тарихында беренче тапкыр балалар өчен махсус сәхифә булдырдык, бергә җыелганда дип атала. Без анда кечкенә укучыларыбызның иҗатларын бастырабыз, аларга багышланган ниндидер язмаларны куябыз, психологлар белән дә бала тәрбиясе турында сөйләшәбез, ниндидер алар өчен махсус уеннар урнаштырабыз. Бу инде газетаны кечкенәдән бала да күреп һәм аңа игътибар итеп үссен өчен дә эшләнгән әйбер. Шулай ук безнең һичен тасым юк дип әйттем, классик сәхифәләребез дәвам итә. Менә миңа калса, һәрбер укучы үзенең яшенә, Нихәл дигән яңа сәхифәбез бар яшьләр өчен, ул инде яшь, урта яшьләрдәге яшьләр өчен эшләнә торган студентлар, урта яшьләрдәге яшьләр өчен эшләнә торган махсус сәхифә. Миңа калса, һәрбер буын, һәркем үзенә теләгән әйберне таба ала Ватаным Татарстан. Бик матур күренеш чыннан да. Менә алдан әйтеп киткәнчә, хәзер инде һәрбер кеше үзен журналист дип игълан итә ала. Менә бүгенге көндә миллионга якын кеше үзен журналист дип игълан иткән. Шунда бер мәгълүмат кызыклыгына, шунда бер мәгълүмат таптым. Менә интернетта бит күп кеше фейк урнаштыра. Менә сезнең кебек басмаларда бу инде әлбәттә андый мөмкин түгел, андый чаралар, андый ялган басмалар булырга мөмкин түгел. Менә бу иң матур күренешләрнең берсе. Тагын менә кайсы якларын әйтеп китә алыр идегез? Интернет басмалар белән мәсәлән чагыштырганда һәрбер кеше үзендә теге блог ачып, үзендә басмалар урнаштырган белән һәм менә сезнең кебек шундый саллы газетлар арасында. Саллы, бүген әлбәттә без менә көндәшлек бик зур. Гомумән безнең өлкәдә, чөнки чынлап та бүген һәркем журналист. Минуты, секунды белән чыгара, өлгерергә кирәк. Оперативлыкта бүген инде оперативлык дигән сүз берничә тапкыр зуррак әһәмияткә ия. Без өйрәнгән классик журналистикада инде ничектер башка төрлегә әйләнде. Әмма Ватаным Татарстан үзенең юнәлешенә тугры калырга тиешле газета, чөнки ниндидер сарылыкка, ниндидер арзанлыкка омтылу ул безнең максат түгел. Без үзебезнең укучыбызга ничек моңа хәтле дәлилләнгән, исбатланган, дөрес булган фикерне җиткереп килгән, без шулай җиткерәчәкбез. Без аны журналистларыбыз да бик әйбәт белә. Һәм менә Ватаным Татарстанның төп үзенчәлегенең берсе мин тел дип әйтер идем. Менә бүгенге көндә кызганыч тел бузыла, сөйләм теле бузыла, кайбер матбугатта теле бузыла, ниндидер урам сөйләшүен популярлаштыру идеясы киң тарала, гади иттереп сөйләшегез, гади иттереп языгыз дигән. Әмма миңа калса, китаплар һәм матбугат ул барыбер җиңел
матур татар теле үрнәге булырга тиеш. Мин бик горурланам үземнең Исмәгыйль Шәрәфиев мәктәбен узуым белән Татарстан яшьләре газетасында. Исмәгыйль абый безгә һәрвакыт һәм ул шул юнәлешне матбугатта булдырган, шуңа нигез салган кеше. Ул татар теле Мөхәммәд Мәһдиев теле кебек җиңел, үтемле һәм матур булырга тиеш дип өйрәтә иде безне. Менә матбугат та шундый булырга тиеш дип саныйм мин. Менә андагы тел дә шундый булырга. Бу безнең үзенчәлегебезнең һәм төп юнәлешебезнең иң зур миссиябезнең берсе. Журналист нинди булырга тиеш менә бүгенге көндә? Журналист бүгенге көндә җитездән дә җитез булырга тиеш, мәгълүматлыдан да мәгълүматлырак булырга тиеш, чөнки мәгълүматсыз бүген бер кая да барып булмый. Әгәр син әзерлексез ниндидер сорау бирәсең икән, нәрсәдер өйрәнмичә кем беләндер очрашуга барасың икән, син шунда ук уятка калачаксың. Бүген мәгълүмат, белем иң төп коралларның берсе журналист өчен оперативлыктан да кирәгрәк бер белем, чөнки безнең өчен ул бигрәк тә актуаль сорау белем һәм үзеңнең темаң буенча күп мәгълүмат туплау, чөнки без оперативлык буенча мәгълүмат агентлыклары белән ярыша алмыйбыз. Һәм ул безнең максатыбыз да түгел. Бигрәк тә мин әйткәнчә, менә атнага 4 тапкыр чыгучы газетаны бер көндә җыеп китергән очракта, инде синең атна башында чыккан материалыңны укучы шимбә көнне укый икән, ул әлбәттә бу турыда бөтен радиодан, телевидениедан, интернеттан, социаль челтәрләрдән укып, күреп, ишетеп гарык булган була. Әмма менә шушы ниндидер вакыйгадан ул безнең язма, шу вакыйга турында безнең язмадан укып, ул аның ниндидер бер үзенчәлеген табырга тиеш. Ул башка кыска хәбәрләрдә ала алмаган ниндидер истәмә мәгълүматны алырга тиеш. Ул безнең язманы укып, шушы яңалык аның тормышына ничек тәэсир иткәнлеген белергә тиеш. Без менә шу юнәлештә эшлибез. Менә якын менә бу киләсе 10 еллык арада газетагызны нинди итеп күрәсез үзегез? Шул турыда Менә без сөйләшүне Эльза ханым сезнең белән ничек башладык? Һәрбер кеше көнне ватан Татарстаннан башласын иде дип. Ул әлбәттә басма форматта алай була алмас. Һәр йортка ватаным Татарстан дигән девизыбыз безнең булса да, без хәзер шундый акция башлап җибәрдек. Бу подпискалыктан һәр йортка ватаным Татарстан. Бу хәйри акциясе, һәркем туганын, күршесен, күп балалы гаиләне ватаным Татарстан газетасына яздырсын иде дигән теләк белән. Чөнки язылу бәясе, әгәр син җомга саны языласың икән, ул 400 сумнан чак кына артык льготалы подписка вакытында. Без бүгенге көндә бу сумма белән хәтта кибеткә дә кера алмыйбыз. Газета ярты ел еңә килеп тора. Бу бик матур бүләк миңа калса. Менә 10 елдан да Ватаным Татарстан газетасы һәр йортта булсын иде. Ул интернет форматта буламы, алар сайттан укыймы безне, басма форматта буламы? Әмма Ватаным Татарстан исеме югалырга тиеш түгел. Ул безгә бик зур җаваплылык исти торган исем. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүген килеп менә көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә бар тип уңышларны теләп калабыз. Газетаның тиражы елдан-ел артып торсын дигән теләктә калабыз. Инде сез әйтмешли басма рәвештә буламы, интернет газета буламы, ләкин чыннан да яшәсен иде. Бик зур рәхмәт сезгә сөйләшү өчен. Рәхмәт. Бүгенге менә шулар. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.